Пришел в логово врага. В дверь Рейхстага постучался. Тук-тук-тук. Нижней частью кулака. Энергетик мәдәният сарае сәхнәсендә Яр Чаллы дәүләт курчак театры артистлары мәктәп укучылары игътибарына Фронтның ике ягында спектаклен күрсәтәләр. Бу чыгыш Зәйдә Пушкин картасы проекты буенча куелган беренче мәдәни чара. Ну, это военный спектакль. В данный момент это, конечно, очень популярная тема, но у нас спектакль идет не по популярной линии, а определенные ситуация, которая, может быть, действительно произошла. Агымдагы елның беренче сентябреннән республикада Пушкин картасы гамәлгә керде. Бу карта 14 яшьтән 22 яшькә кадәрге мәктәп укучылары һәм студентларга бирелә. Картага салынган 3000 сум акчаны алар музейларга, театрларга һәм концерт залларына бару өчен файдалана ала. Во-первых, замечательная идея. Благодарим всех создателей вот этой акции, потому что в пределах нашего города это вообще замечательно посмотреть любой спектакль, я считаю. Потому что неважно, что сегодня хоть был и кукольный театр, и вот у меня 10 класс, но я думаю, что мои дети посмотрели, по крайней мере, с удовольствием. Яшь тамашачыларны театр куелышы таң калдырды. Бердән, алар мәктәп ыгы-зыгысыннан ял итеп торсалар, икенчедән, шәһәр читенә чыкмыйча гына спектакль карау мөмкинлеге туды. Мин Пушкин картасы ярдәмендә спектакльләргә, концертларга йөри алам. Рассказывалось о военных событиях и о том, что происходило на фронте. Это было очень познавательно, и то, как это было выполнено, просто невероятно. Пушкин картасы белән Зәйдә энергетик мәдәният сараенда һәм туган якны өйрәнү музеенда уза торган чараларга барырга мөмкин. Ребятам очень понравился этот спектакль. В дальнейшем мы планируем еще много мероприятий, посвященных Пушкинской карте. И всю информацию можно будет увидеть, все афиши на сайте нашего Дворца культуры «Энергетик», в Инстаграм и ВКонтакте. Пушкин картасы Бөтенроссия проектына Татарстанның 85 мәдәни объекты кушылды. Аделя Борһанова, Александр Тимофеев, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.